Otlar jiktim min şanasız, шығып gittim şarasız. Күрер күзге зурда түгіл, шиберлікке şamasız. Alma birle, alma şişege türlü. Başkalarga күзде Görgenden birle. İsənlər misiniz barша юмор suyucu dostlar, келген тамашашы, телевизор қараушылар, хаммаңызға сәлем! Біздің мұнда юмор күрәші, қатнашушылары біз стендап, миниатюралар, импровизация жанрында күш сынашачақлар. Жеңушіге 10 000 сум ақшалата бөлек та қаралған. Әнді біздің жеңушілеріні жюри әғзалары белгілей, оларының әр бірісінде бірішер бал болашақ, хамалар енді өзіне шоған қатнашушыға әлігі балыны берешектер. Ләкин бір қатнашушыға 2 жюри әғзасы бір конкурс үшін бал бере алмай шынына істе тұтырға керек. Әйндәйләгіз жюри әғзалары білән танышып кетик. Шакур бізде қонақта, алқышлар. Келесі қонағымыз Булат Байрамов, алқышлар. Жүрші, алып барушы, қаменді пандемия вақытында лейсен видеолар түшіре башлау сәбәплі ол операторда, режиссерда, актерда болды қазір. Алқышлар Булат Байрамов. Келесі жюри әғзасы біздің енді бүтін юмор проектларында жюрида болып шықты ақырысы Айбас Садыров. Айбас, мына сен юмор проектларында жюрида отырасың, өзің сен шайырта білесің ма ғомбан? Мына стендапқа келгенсің, стендапны аңлайсың ма, стендапны сөйлей алыр едің ма өзің? Мына қазір шығып, сөйлей алыр едің ма? Ол бет бәйе беріп отырға жеңіл. Без проблем? Сынап қараймыз мәлі. Айда, рахим сахнаға. Айда, прям қазір. Лилия Хайруллинаға Римма Никитаны шалтырата екен. Лилия, сен яңа көкіректер ясатқансың. Ескісін ташлама, пожалуйста, меңа берерсің әлде айтады. Хайырлы кеш, иптәшләр, жамағат юқшынан менің үшін бұл көтілмәген ұшырақ. Мен вообще әзірләмәдім. Мен енді татар жанлы. Егер шоңа көре менің стендап бұлсын әлі әйдәгізелі татарлық турында, татарның ғырлықлары турында, татарның индивидуаллігі башқалардан айырылып тұрулары, бәлки яқшы яққа айырылып тұрулары. Ғұмымен біз білеміз, татарлар, алар әр вақытта да тәрәсә қайсы ұшырақтан, ситуациядан бик яқшы шыға білелер. Алардың жауаплары да бик үткен. Татарлар, сіз бик яқшы білесіз, татарларғына қоя кеттің деген сұрауға қазір қайтам дей жауап берелер. Шылай бет. Бары тек татарларғына одноразовый шай пакетін 3 тапқыр. Шакур 5 тапқыр қайнатып іш ала. Бары тек татар әбилерігіне ашқа үз пакетлары білән ері. Бары тек татар хатын қызларығына, мына бұл уникаль ұшырақ деп санайым менеме, ғұмыр бойы иріннен зарлана. Сиңа киеуге шығып, ең алтын елларымны әрем иткенмін. Сиңа киеуге шығып, жүлер болғанмын. Сен менің ең қадірлі елларымны ұрладың. Хайуан, сарық, ұятсыз, jirбит деп сөгеді, ирінің 50 яшілік юбилейі жеткеш, Иллі қонақлар туғандар қаршында әлі яры сеңа киеуге шыққанмын. Сенгіне мені бәқетлі ите алдым дейіп мақтайым. Бары тек татарларғына, алар бүтін жүрді, телевизорның тегі татар телевизиясында, түңіл, рус телевизиясында әлегелер. Міне шыңғы вақытта тенденция, алар поличудесқа үйрей башладылар. Бары тек татарғына 15 000-ге Мәскеуге билет алып, тағын 10 000-ге 2 қос қоқлатып. Жай бойы бақшада жиған қиярларын банкыға тұзлап, барада 2 000-лік шейнік ұтып қайтып кете. Әлі анысын да қайтқаннан соң, туғандарын ереден жиып, зор етіп бәйрем ясылар. Тігі шейнікте шей қайнаталар, яндыралар. Ләкин, бұл болған ұшырақ. Болған ұшырақ біздің Оршада
Габделфат абый бар, станцияда, Арчада беләсең инде булатыймы, станцияда яши. Полиция барган бу. Полиция барган, барабанны әйләндергән, Якубович әйтә, 350 баллов на барабане. Буква Т дип әйтә, Габделфат абый. Якубович үз стилендә Тимофей Тамбур дип әйтә. Станция үзенең изен салган барыбер. Станция үзенең изен салган. Әйдәгез, татар артистлары турында сөйлик. Татар артистлары бездә бик актив. Бары татар артистлары гына бер юлы җырлый да ала. Бизнес белән дә шөгыльләнә ала. Сетевой бизнес. Әйдәгез, реклама булмасын, әйме? Һәм шушы татар артистлары гына алар югалып калмый. Бу татар артистына гына түгел, бәлки сәхнәгә чыккан һәрбер җырчыга, җырлаучыга бәйле фактор име, җырлый. Беренче куплетны җырлый, икенче куплетны җырлый, өченче куплетны оныта. Ләкин татар җырчысы бер кайчан да югалып калмый. Ул тота да тагын беренче куплетны җырлый. Халык бәрбер белми бит аны. Халык бәрбер сизми. Бары тик татар җырчыларына килгәндә, бары тик татар җырларының гына авторлары. Ки авторы Владимир Федоров, сөз авторы Анна Попова, а башкаручысы Анастасия Макарова була ала. Татар җырчыларына гына хас бу. Сез хәзер мине шулай тыңлап торасызмы? Ут мин сезгә шунда да теге вага сөйләргә килгән кеше кебек. Яисә көләргә ояласыз сез, име? Яисә минем амин дип бит сыфыргандан көтеп утырасыз буга. Яна тегендә сыфырда башладылар инде. Бары тик татар егетләре иң кыю. Иң кыю куркысыз егетләр. Чөнки аларның гына әтисеннән калган 99 елгы ВАЗ-21-14 автомобиленә чипыркы дип әйтәбез без аны халыкта, име? Лобовухасына Алла сакласын дип ябыштырып куя да. Төнлә бозлы трассада хәтта шипысын куйдырмаган көпчәкләр белән 180 белән куа. Чөнки бар язуы. Дөресен әйткәндә, татар халкы ул дөньяга ул бит бик күп шәхесләр бүләк иткән. Халык, әйме? Милләт. Бары татар гына дөньяга жәлләмичә үзенең иң яхшы кадрларын бүләк иткән. Рудольф Нуриев, Алина Захитова, Камилә Вәлиева, Марат Сафин кебек бүләк иткән уланы. Шуңа күрә үзебезгә менә Ленар Яшин, Римма Никитина һәм Винарис Илегит калган. Biz татар булуыбыз белән горурланабыз. Шуңа күрә менә мин шәхсән тырышам бер кайчанда татар сөйләгәндә урыс сүзләре, аеруча инглиз сүзләре кулланмаска. Мин үземә шундый принцип куйдым. Гомумән кулланмаска, чөнки бузырга ярамый телне. Шуңа күрә безгә татарларга респект һәм уважуха. Рәхмәт. Я, хәзрәт. Кайтар тасбихны. Әфәрит, Рөстәмдә респект, уважуха, Айва Садыров. Чакырабыз бирегә беренче катнашучыны Артур Сабиров. Алкышлар. Всем большой салам! Привет! Да, Айваз, шикарно қыздырдың, конечно, залны. Кстати, Айваз, 2016 жылны семинар радиодан қуып шығарған ең, бүгін менің шығыш алдынан сен залына раза кіріп айттың. Рахмат, Бекзор. Әйдә тәртипкә. Енді қадірлі қонақлар, қайырлы кештер, қамағызға да сәлем! Алқыштар бір-біріңізге беріп алағыз әлі. Молодцы. Енді жәмәғат, мен бүгінгі шушы шығышымны бик те файдалы болған һәм шул вакытта шушы файданы дөрес кулланмый торган интернет челтәре турында сөйләп китәсем килә. Мәсәлән, бөтен әйбер бит интернет челтәрендә, эчедә, тышыда, эчендәгесе, тышындагысы. Һәм мин сезгә хәзер егетләргә бер кичкенә лайфхак әйтәм. Ничек итеп авыл кызын Казанга киткәч чын авыл кызы икәнен белергә. Авыл кызлары һәр вакытта да исемнәр язган, башта исемнәрен язалар.
Потом флеш обязательно и әтисенең исемен язып куялар. Шын авыл кызлары гына шулай иттерәләр. Һәм инде әлбәттә фотографияларның фильтр аша үтә. Әгәр дә инде аларның шын йөзләрен күрәсегез килә икән, аның ВКонтактесына керәсез, диме, сайтка. Анда менә шын йөзләр шунда. Дөресен әйткәндә, достар, менә бу интернетка бөтен ичендәгесе тышындагы кертү, ул бит инде йолдызлардан китә. Менә бөтен йолдызлар үзләренең тормышларын интернет челтәренә кертәләр. Шуңа карап без гади халык инде нәкъ шуларга ошап, шулай Инстаграмга һәм инде бөтен социаль челтәргә кертәбез. Мәсәлән, йолдызларга килгәндә күптән түгел генә Ришат Фазли Әхмәтов үзенең тормыш иптәше Тәтишка белән мунчага кергәннәр. Кем карады? Алкышлагыз, кем күрде бу видеоны? Да. Күргәнегезчә, әгәр дә шушы видеоны Ришатның әбисе күрсә, әйтә иде: "Я Аллам, Ришат, нишәп алай итәсең, кеше көлкесе, кеше күрсә, икегезгә 8 мунчасы бер салганна" дип. Экономия кирәк, дуслар. Шуңа күрә дә интернетта бит бөтен информация әйткәнемчә. Менә аннан соң соңгы информация буенча ялгышмасам, хотя мин ялгышмыйм. Данир Сабиров үзенең фотоларында күргәнсез, кулагын тиштереп анда алка такты. Кем күрде ул видеоны, фотоларны? Күрдегезме? Да. Но монда Данирга сүгәргә кирәк түгел, аны жәлләргә кирәк. Ул мискин бала. Ул 4 хатын кыз белән тора. Чөшчә, хатыны 2 кыз. Балакай миңа калса төнне белән кич белән ул теге юбкалардан йөридер миңа калса. Һәм теге рәхмәт. Һәм теге дуслардан багышлап җыр чыгарды ул, әйме? Дусларга дип инде. Бөтен дуслары горурлана, әйтәгән, безгә багышлап җыр чыгарды ди. Әшин барлыктылай түгел, ул дусларына әйтә: "Егетләр, зинһар өчен алып китегез мине хотя бы бер 3 көнгә гаражга. Шунда кыяр белән, сарымсаклар, суганнары белән итне кыздырып, әзрәккә приправаны вайтып сибеп җибәреп, бераз ял итеп кайтырга ди." Егетләр горурланар, безгә җыр ди. Алып китәргә кирәк Данирны әзрәк, егетләр янына ял итәргә, дуслар. Алгышлар Данир Сабировка. Не то что мин Сабиров булганга түгел. Һәм замана үзгәреп бара. 2022 ел менә яңа гына QR-кодны бетерделәр бит. Беләсезме? QR-код хәзер кирәк түгел. Инде бөтен кеше ияләнеп беткән QR-кодка, бөтен кеше сатып ясатып бетергән иде. Прививкаларын. Бөтен кеше ияләнеп беткән. Ярар, шуртысым теге QR-коды белән, иң мөһиме, яңадан карантинга гына япмасыннар, зинһар өчен менә, ул теге Булат Бәйрәмов, Ләйсән Кемаева һәм теге Шәриф җанның видеоларын карарга бүтән минем чыдар хәлем юк. Аңлыйсызмы? Әгәр дә карантинга ябыла икән, сезнең туй фотогызны алам, распечатка ясыйм, и түбәдән сикерем сразу. Бүтән чыдар хәл юк. Карантинга япмасыннар, главный. Шулай бит. Замана үзгәрә. 22 ел Татарстанда әлбәттә инде электрон паспортлар керә диделәр. Бу инде миңа калса күп кешегә ошамый. Әбиләргә инде әбиләр мондый кагаз паспортны күптән күргәннәре юк. Иң ошамаганы ул паспорт. Ул да булса алкашларга. Потому что ломбардка тапшырып булмый электронный паспортны. Иң уңышлы вариантта бу очракта Алмаз Курбанов утыра. Потому что ул Алмаз, Али, Али, Амирхан, Шакур, Али, Тупак, Шөбәлхан, Алла, мәшалла, бөтенесе дә аның турыда. Миңа калса шундый вакыт булачак, иртә белән тора, Алмаз йоклап ята. Хатын килә дә: "Алмаз, уян, мин киттем" ди. Алмаз әйтә: "Мин бүген Алмаз түгел. Мин бүген Алехандро." Киттем учак сөндерергә ди. Интернетка бөтен әйбер кертәләр дигәнемчә инде. Бөтен әйбер интернетта. Һәм менә бер генә үтенечем бар, менә бөтен эштәгесен сөйләргә ярамый бит инде, әйме? Менә YouTube'та интервьюлар бирә башладылар хәзерге вакытта. Менә чын дөрестлек, Ризат Рамазанов интервью бирде бер көнне, YouTube'та бар. Һәм шунда интервью биргәндә шундыйрак бер сүзләр әйтте ул. Мин укып бетергәннән соң, әниләр сыерын сатып, миңа Казанда Тулай торактан 700 меңгә бүлмә алып бирделәр ди. Ризат, ничә бутлы иде синең сыер, Yo, men аңлыйм, әгәр дә менә бер бут 20 меңнән барайым. Әгәр санап чыгарсаң, синең сыер 45 буттан торган име? Yo, әзрәк кенә шамасына беләргә кирәк бит инде. Иртәме соңмы әнинең дә лапаста теге сыерлары бетә бит инде, име? Бер көнне хәзинәрән килә дә, миңа да шубы кирәк ди. Ничә теге? Әнинең тавыкларын 100 меңгә сата башлый что ли?
Шуңа күрә әзрәк шамасын белергә кирәк. Инде кадерле йолдызлар һәм инде кадерле кунаклар, социаль челтәргә үзегезнең тормышыгызны күбрәк кертегез. Сез күбрәк керткән саен безнең чыгышта инде моторрак, күңеллерәк булыр. Бик зур рәхмәт сезгә. Сезнең белән бик күңелле иде. Артур Сабиров, алкышлар. Яхшы, давам итәбез. Лейла Лерон. Каршылыйбыз. Лейла Лерон. Лейла Лерон Бахмутова, Казаннан. Bütün минем эшләрем, bütün минем фикерләрем ул үземне кеше итү, билгеле кеше итү. Шуңа күрә монда килдем. Телевизор төшерә дип әйттеләр. Килмәй булмый. 12 сентябрь 1985 ел Лероннар гаиләсендә тугачтан мин юморга килеп лектем. Безнең бөтен гаилә ул юмор белән яши. Бүген куркак стендап жанрында. Чөнки беренче тапкыр бик каушыйм. Каушаганда мин калтырыйм. Бергә егетләр белән бер төндә диярлек үз тормышымны аларга сөйләдем дә, алар кемит ясап бирделәр миңа. Мин шуны ятлап сезгә сөйләргә чыгам. Киләчәккә планнар бергәләп Щербаков, Нурланнар белән бергә утырып татарча стендап ясарга. Atlar jiktim Барыгызга сәлам. Барыгызга сәлам. Минем исемем Лейла Лерон Бахмутова. Әйе, минем әтимне барыгыз да беләсез. Ул Ләбиб Лерон, язучы, шагыйрь, драматург. Апамны да беләсез? Айс. Файл. Ана Айсло. Алып баручы яшьләр тукталышы, томчы, диджей, виджей, фәлән бисмәтән. Әмин. Әмин, әни әйтмешли. Семья не без урода. Блогер. Әти не сез инде Ләбиб Лерон дип беләсез, паспорт буенча ул Лимон Леронов. Миңа калса менә мондый ситуация булган. Әби әйтә икән әнигә. Әйдәле кызым, лимон белән чәй эчәргә чык дип. Әни кухняга чыкса анда әти утыра. Лимон. Язучы белән яшәргә шәп дип уйлыйсыздыр инде сез. Чыннан да бик шәп. Безгә гаиләгә 4 бүлмәле фатир бирделәр. Синдек инде Айслу белән айрым-айрым бүлмәләрдә яшибез дип. Фиктам. Бер бүлмәдә библиотека, икенчесендә кабинет. Ясады куйды әти. Әйтәм, туалетка кирип кашырмын дигәнем, анда да бикләнеп әти яза башлады. Шык. Мин садикка йөрмәдем. Әти белән бергәләшеп эшкә йөрдем, Язучылар союзына. Иң рәхәте, иң бәхетле моментлары ул язучылар белән бергә якындагы булган кафешкага йөрү. Миңа квас алалар, үзләренә дә нефильтрованный квас алалар. Ничә шедеврлар язылган ул кафешкадан соң. Шаярдам инде шедевр булсын. Алар әйтмешли шедевр. Мәктәпкә йөри башлагачтан әтинең шигырьләрен ятаталар инде безгә. Укытучы символизмнар эзли, анда ниндидер тирән мәгънәләр. Әтиңнән кайтып сорады. Менә бу шигырьне нигә язган ул дип. Мин сорадым, әтим әйтәм, нәрсәгә яздың син бу шигырьне? Акча гонорар кирәк я кызым диде. Менә шул күләгәдән чыгар өчен, әти Айсылу күләгәсеннән чыгар өчен мин блогер булырга булдым. Һәм сезнең белән хәзер импровиз туры эфирга чыгыра булдым. Таныштырып китим әле, бөтен минем подписчикларыма менә кемнәр мине хәзер монда жюри итә. Танығансыздыр инде дуслар, менә бит безнең яраткан Булат Бәйрәмов. Сердечкалар китте. Ләйсән, күңелдәшме? Яныңда утырасың? Не переживай. Онда инде матур Айваз утыра. Өйләндең Айваз, иртә киттең, каралы. Менә монсыда безнең жюри, хөрмәтле кеше, хөрмәтле булмаса, аны жюри дип утыртмаслар ие. Шакур дидер. Син шул кеше. Шакур икән бит бу.
Tanıştırам. Dostlar, әдес барса, менің подписчикларға сәлем айтыңыздар. Бит блогерларның түрлісі булаймы? Кімдердір коуч, кімдердір ябығырға үйреті, кімдердір матка білен суларға үйреті. Мен үйретнем де, мен блогерлықтың оңайлы яқларын іздерге болдым. Хәм мен қазіргі вақытта Бауман урамында білесіздер енді от, зебра, ишеклер йөрей. Алар туристларға білен фотоға төшәләр дә, оқшаларын қысалар. Мен шуларға қаршы күрешем. Шыннан мен заявление барып, яздым, һәм бу атны төрмәгә утырттылар. Һәм бит хатын кыз ул нәрсә эшләргә тиеш, име? Янган йортка кирергә тиеш, име? Һәм атны туктатырга тиеш. Минем очракта мин атны утырттым булып чыга. Янган йортка гына кирәсе калды. Шакур, зинхар, подсоби бөлеште. Кіртірге. Так, достар, менә шундый хәлләр, блогерлар төрле була. Мин яхшы блогер булырга булдым. Шуңа күрә таныш булыйк, Ләйлә Лирон Бахмутова. Ләйлә Лирон, алкышлар. Бик яхшы дебют килеп чыкты миңа калса. Әле тарихы да мәзәк. Атны төрмәгә утыртып буенча. Миңа калса, әтисенә сөйләгән булса, ул тарихны бер әкият килеп чыккан булыр иде. Ничек кәҗә атны төрмәгә утыртты дигән. Дәвам итәбез. Киләсе катнашучылар сәхнәгә чыгарга әзер. Сезнең каршыгызда Майлы дуэты. Сәлам дуслар. Сезнең инде барыгызның да Әлдермештән Әлмәндәр спектаклен күргәнегез бардыр. Менә күз алдыгызга китерегез, әгәр дә әҗәл менә шушы шәхескә килгән булса, нәрсә булыр иде? Салават, мин синең артыңнан килдем. Ә хәзер алдыңнан киләм. Иди маскарад булсын, шәдә релиз Альфред. Мин Альфред түгел, мин әҗәл. Аңладыңмы инде хәзер кем икәнемне? Юк, просто имени кыстырдым. Җыен Салават, вакытым тар, минем киттек. Хәтерең булса, мин синең артыңнан беренче тапкыр килем түгел. Хәтерлисеңме, 10 ел элек машина ярышында син поворотка девятка белән куып килдең. Әйләнеп капландың. Беләсең нәрсә коткарды син анда? Били коткарды, что бен мастер спорта международного класса по автоспорту Шәрті Батыр. Ну и девятка үшкіртілгәр иде. Җыен әйдә дим, вакытым әз минем, Салават. Юк, әҗәл, сен чистый достал бер кара. Как пятница җитәк килә дә киттек. Бисә әйтте бит инде. Сугы сезон, кассетлары биреп бетерип, алары уйлап бетеребез диде. Кайчан бетәсең ул синең соңгы сезон? Думара, биде быел кассетлары бу сугы 33 сезонда. Икенче елга сугы 34 сезоны булачак. Алла берсә, сугы 35 сезонда ясарбыз әле. Аяллап нишесе кая? Бә. Рәхмәт, Салават. Дәсә син тоже астматик белә. Рәхмәт, Салават. Тукта, кара. Бәдә кешегә сөйләсә, кеше шабмас иде. Салават әҗәлле үлемдән коткарды дип. Алла. Әйдә дим, Салават, вакытым тар, минем киттек минем белән. Юк, әҗәл, мин сиңа нәрсәгә? Менә җәвиткә барып, пожалуйста. Ул карт. Капка төбендә көтеп утыра. Килешәгә нәрсә? Килешәгә син аны? Давай. Мин Җәүд янына кичә барып килдем инде. Аны алып китер өчен башта Зөлфиясе белән сөйләшергә кирәк. Бөтен нервын аша бетерде. Эрар. Барырбыз инде, ну давай. Юлайгына бер тотып куйган, давай. Әйдә. Әйдә, бик сәламлек өчен, давай.
Қазір бірер жыр. Мына бұл сұрауға мен әзір едім. Ұйға жырып, поехали. Видарис исемлі, ей асыл құш, тәубе еттік мәлі ұшмасқа. Си тәубе етсәң дә мен етмәдім, шибір қызылар құшмасқа. Си тәубе етсәң дә мен етмәдім, шибір қызылар құшмасқа. Ярар, кетірміз, давай, әйет, тұтық тағы, давай, керайын, давай. Ну, әжәл, қыра ұшадық сен беға. Қол біздеген, әйді, қол. Ярымысың қолырға? Яррик, конечно. Ну, исімік әжәл, конечно. Так. Қияфетін да кішіге көрсетілік түгіл. Ладно, давай, сен Батурова болырсың, точно Батурова. Мен Матурова болам? Да, Матурова, давай. Мен Матурова болам? Давай, кеттігі. Майлы дуэті, нешек сізге? Бек майлы болды, дұрыстан да. Енді бұл әжәліне көргеш келеші қатнашушы біздің ұрап ұза, қошы бірақ үйрі, Фикрет обы. Қаршаламыз, алқышлар білен Фикрет обы, Зәй бабайы. Айбас сөйлеп өтті бет енді байаймы. Татарлар турында ешінлан да бізде татарлық бик күшлі бет енді олаймы. Менің өзімде де күшлі татарлық. Хәм біз татарларда біргіне нашар сифатта yok бет енді ол жамағада ей бет. Біз бит бүтін yoqlап та her вақытта да ей бет. Хәм міне алқашылар бізде бүтінлей yok бет енді ғұмымен ей бет. Ир белән ир, хатын белән хатын арасындагы мәхәббәт турында ансы бүтүнләй категорически жоқ бездә. Ләкин менә мин элеккеге җырларны тыңлыйм да һәм миндә ниндидер шик барлыкка килә башлый. Менә көрәш башлана. Бер яктан татар булган Фикрет һәм икенче яктан халкыбыз җавһәрләренә әйләнгән җырлар. Менә хатын-кыз белән хатын-кыз арасында да шухыр-мухыр булган җәмәгать. Менә үзләрен тыңлап карыйк әле. Bir-birini yaratабыз, lekin kishi olamay, olamay. Yenda söylesin aminim, mina seni yaratırga yaramay, yaramay. Нәрсә дей? Миңа сине яратырга ярамый кеше әйтә ди әйбет. Ә менә киләсе җырны тыңлагачтын минем шигем бөтенләй тарала башлады. Менә монысын тыңлап карагыз әле. Sen sinegerde, sağış var zengerde. Zenger kuk zenger, kuy zenger mı? Müebbet sağıştan tırak bu. Гениальный жыр бит бу җәмәгать. Татарның Евровидениегә барып җиңәсе җыры бит шушы. Бу бит перспектива белән язылган җыр. Дөрес, теге элек СССРда ориентация сүзен бик үк белеп бетермәсәләр дә, ләкин ул вакытта перспектива белән план дигән әйбер бик тә көчле иде бит. Аннан соң менә бу җыр бар бит әле безнең име. Сөйлим әле серләремне сандугач баласына дип. Акыллы кеше сандугач баласына сер сөйләп утырамсың? Ә? Сандугач баласы барасың инде урманнан неместер сөйләргә киттең. Барасың, изләнәсең, былай иттер, изләнәсең. Так, монсы куян баласы, идин нахры. Син бер нәрсә дә аңламыйсың, тем более стер саклый белмисең. Җәмәгать, ул шәһәр тирәсендә җирдән нәрсәдер эзләп йөрүчеләр, алар начар кешеләр түгел. Аларның күңелләре тулган, алар сандугач баласы эзлиләр, серләрен сөйләргә. Сандугач балаларыгызны табыгыз, серләрегезне сөйләгез, ләкин артыгын кыланмагыз. Рәхмәт. Рәхмәт Фикрет абый әлдәри у бар. Бүтән безне
тотып тұрырға азырақ кіні тәртіпте тұтарға деп айтайын. Давам етеміз, енді біздің шығышларына емғақлый, Ятмас Дусай, Марат Зинхар, алқышлар. Менің есімім Марат, мен Қозанда тудым. Туғандарым бүтін районларда почти Татарстанда. Шұғыланам, гитарада ойнайым. Бүгін шығыш гитара білән ясайым. Йога білән шұғыланам. Гитара татарша жаңғыр бола татарша. Жырларым қабатланыр менің, өтсінер елларым. Шул бұл проектқа мен келдім. Оқша үшін енді мұнда самозанятый болып ересің, оқша ішлеп, кіші күлдіріп ересің. Айда рахимет. Узған ойынның жеңушісі. Ай, басмында Аллаға шүкір. Менен сізге жер деп айттым. Жыр! Бабай турында, соба турында тыңлаңыз. Шәһәрдән қошқан бабай кеткен ауылға, тойдырды бұл ташлы дүния, керек саф хауа. Бабай хәлләрен біләргә килсә, көндіз шалтыратырға бола. Бабай, сен қайда? Собада. Саба-дуба-дуба-дуба-дуба-дуба-дуба-дуба. Бабай, сен қайда? Саба-дуба-дуба-дуба-дуба-дуба-дуба. Бабай, сен қайда? Собада. Саба-дуба-дуба-дуба-дуба-дуба-дуба. Қайтасың қашан? Саба-дуба-дуба-дуба-дуба-дуба-дуба. Фара-фара-рай, фара-фара-ра-па, фай, фара-фара-рай, фара-фара-ра-па, фай, фара-фара-рай, фара-фара-ра-па, фай. Саба-дуба-дуба-дуба-дуба-дуба-дуба-дуба. Фара-фара-рай, фара-фара-ра-па, фай. Саба-дуба-дуба-дуба-дуба-дуба-дуба. Кеше қойтқан бабай кері ауылдан, ішлер бар шәһәрдә болдырған. Ішлер біткән шиге қойтмаған, сағат кешкі бабай уғалған. Бабай, сен қайда? Собада. Саба-дуба-дуба-дуба-дуба-дуба-дуба-дуба. Бабай, сен қайда? Собада. Саба-дуба-дуба-дуба-дуба-дуба-дуба. Бабай, сен қайда? Собада. Саба-дуба-дуба-дуба-дуба-дуба-дуба. Қайтасың қашан? Саба-дуба-дуба-дуба-дуба-дуба-дуба. Fara-fara-ray, fara-fara-ra-pa, fai, fara-fara-ray, fara-fara-ra-pa, fai, fara-fara-ray, fara-fara-ra-pa. Saba-duba-duba-duba-duba-duba-duba. Fara-fara-ray, fara-fara-ray, Saba-duba-duba-duba-duba-duba-duba. Шәһәрдән қошқан бабай. Рахмат!
Марат Зинхар. Әлеге чыгышы белән ул үзенең стандарт береканыңда түгел автор башкарушы икән. Аңлатырга теләде ахырысы. Бик зур рәхмәт алкышлар. Инде хәзер бүтән катнашучыларны чакырасы килә сәхнәгә. Чөнки безнең беренче өлеш тамам. Рәхим итегез. Айдагыз, без инде алкышлап торыйк. Жюрига мөрәҗәгать итәбез, балларны бирер өчен. Сездә һәрберегездә бершәр балл бар. Кайсы катнашучыга тапшырасыз? Лерон. Лерон алкышлар, 1 балл. Прям шәп миңа бик ошады. Килешә. Мен бит инде иң гадел жюри әгъзасы, име? Әйдә Шаярттан да сез аны яхшы беләсез. Узган сезонда теге гаделлегемне раслап Арча командасына биреп утырган иде бүтән балларны. Аның алдагы сезонда катнашканнар иде Собалар. Аларга да булай гына биреп утырдым мин балны. Бу юлы да үземнең гаделлекне раслап, миңа гомумән таныш булмаган, аның апасы белән эшләмәгәнлектән чыгып Ләйләгә бирәсем килгән иде, ләкин мин гадел. Шуңа күрә мин Алмазга әйттердем ул балны. Ләкин тагы бер кат үземнең татарлыкны раслап, мин Вадим белән Дмитрийга бирәм балны. Вот, байлы дуэты дөрестән дә лаяклы. Benim favoritlарға инде берәр балл биреп чыктылар. 3 кыз әтисе буларак дип мин шулай ук Лимоновнага бирәсейдем балымны. Аннан соң мин бу чыгышны күрдем дә, майлы чыгышны. Рәхәтләнеп килеп утырдым, молодцы, респект, уважуха, айваз әйтмешли. Но үзем әле бүген менә монда килгәндә генә кызым белән гитара уйнап җыр яздыру сәбәпле, гомумән менә үземә күрә бер шундый жанр булдымы, мин теге шаккаттым, Марат. Нинди стенда? Марат Зинхар! Марат, бер ничә. Сабада. Трек итеп яздыр, яме? Яздырылганы бар аның. Бар, аем. Рәхмәт. Spotify-да бармы? Яра. Тиздән. Яхшы, шул рәвешле без инде күчәбез икенче бәйгегә, импровизацияга. Безнең монда бар да гади, беренче өлеше аның хатирәләр дип атала. Монда инде без әйтәбез балачакта бәйле бер мизгелне, сез әлеге мизгелгә бәйле бер үзегезнең кызыклы вакыйгагызны яисә инде әлеге мизгелгә бәйле берәр мәзәк чыгарасызмы, гомумән сез безне көлдерергә тиеш. Яма. Әйдәгез беренче хатирә ул әбиләр ашы. Әбиләр ашы. Әбиләр ашы белән. Әбиләр ашы ул Яхшы. Дуслар, әбиләр ашының инде ничә ел организаторы мин. Дөрестән дә төп сәбәпчесе дияргә кирәктер. Яхшы җавап. Марат, Әбиләр ашаумы? ашы. Әбиләр ашау? Әбиләр ашы. Оныклар тук булсын, менә шушы гына инде. Яхшы, оныклар иң мөһиме. Оныклар тук булсын. Фикрәт абый. Әбиләр ашында мин ашаучы хәзер ашаучы дөрес әйтәсең, айваз, Аллага шөкер. Әбиләр ашында менә шушылай иттереп, менә шушы шикәрдер, тастымалдыр таратучыларны ачуны китерәдер, инде алар акча бирмиләр безгә бәләкәй чакта. Күп дигәндә сабын ләккәдер, әйме? Яхшы. Әйдәгез киттек алга таба. Киләсе хатирә Сабантуй. Сабантуй белән бәйле хатирәләр. Дуслар, менә мин алып баручы буларак җавап бирәм. Минем өчен Сабантуй ул менә Шәмәрдәндәге туйлар. Туй булып башлана, Сабантуй булып тәмамлана.
Рахмат. Сабантуй ул менә тазик куялар бит. Аның эченә акча салалар, име? Аның эченә кадык салалар, имен тутырып салалар. Менә син аны әле генә эзләп таптың, шулай бит. Яхшы. Ул аны үзе аңламады, әйе, сизмәде. Любой аңлашылмаган ситуацияда вот менә. Давам итәбез. Киләсе хәтирә ул видеокассеталар. Хәтерлибезме? Видеокассеталар. Ничек? Ансы айрым категория. Безнең видеокассета турында бер хатирә бар. Әти шундый Джек Чанны яратадыр. Шуңа күрә аларның туй кассеталары юк. Син менә һаман нәрсәдер көтәсең, брат. Кассеталар ул минем өчен. Я, das ist fantastisch. Видеокассета шул малай чакта ярамаган кассетаны карап утырганны әби күргәннән соң бер кичтә әлхәм дугасын ятладым мин. Без бит хатирәләр сөйлибез, диме? Булган хәлләр сөйлибез, диме? Кассета буенча кичкенә вакытта дәвәти белән көтүгә чыктык без сары көтүенә. Шунда бер кассета эзләп таптым. Һәм шул кассетаны сорыйм инде дәвәти нинди җырмында дим, тегендә язылган руки вверх дип. Дәвәти алдыда кассетаны, бит лента бар бит инде, тотта тегене. Яр дигән китте сузып, мин моңа ышандым. Кайткач әнигә сөйләдем. Шул вакытта аңладым, нәрсә ул настоящий пранк. Яхшы. Дуслар, видеокассета ул менә кайчан бер кассета пиво эчкәннән соң видео төшерә башлыйсың. Әйдәгез нәтиҗә бирик әлегә. Ага. Сразу әйдәгез. Молодцы, Артур. Я. Катык, менә. Бер кемнең башына килмәгән сезгә. Так, минем балачак кассеталарымда каршымда менде как раз Джокер бар иде, име? Һәм Джим Керриның Бигемотның бер җиренә чыга торган онсы синдырат. Эйс Вентура. Дөресен генә әйткәндә, менә Артур, мин сиңа бирәс идем шулай ук балны. Син әйттең бит? Сен әйттең бит, менә 16-нчы елда куып чыгардың радиодан да, биме? Ни өчен бирәс идем? Чөнки бал бирсәм, синең 10 мең оту мөмкинлеге туа бит инде, име? Һәм син санап чыгардым, син хәтта китмәгән булсаң да радиодан, күпне югалтмас идең. 16-дан 20-нчы елга кадәр как раз зарплата шул тирә була иде безнең. Ләкин Булат безнең акылдырак булып чыкты, сиңа менә биреп куйды балын. Шуңа күрә мин бирәм әлеге балны. Иптәш Әҗәл һәм иптәш Әҗәлнең дусты Салаватка. Жәл теге менә бер кешегә биреп булмый, бер балаларны ничектер аннары. Туктале син кальяның белән. Берсе мин Артурга бирәм ди, икенче кальян сөйли. Улларны хөрмәт итеп Фикрәт абыйга бирик әле. Бер балны. Бик яхшы. Хәзер күчәбез импровизацияның икенче өлешенә. Без жюрины берәм-берәм чакырышабыз сәхнәгә. Монда башында аңлатып китәргә кирәк. Сәхнәгә менә моннан чыгара кирәк булачак. Сезнең кулыгызга бирәчәкләр бер әйбер нидер, әйме? Айбас. Әлегә бер авыз әйтәсез. Менә өйдә тапкан идем. Нәрсә икән аңламадым. Нәрсә бу? Дип сорыйсыз, яме? Баш эшләп карыйбыз, мәйдәгез. Рәхим итегез.
Boyaq mı? Все. Так, ремонт эшләдем өйдә, име? Һәм менә шу шайберне таптым. Нәрсә икән бу? Ленар Мамадышның рюмкасы. Шуңа күрә 3нче моторга килеп җитә алмады инде ул. Әйдәгез, иптәшләр. Кыюрак. Астерикс и Обеликс. Рюмка белән пилмәннәр ясыйлар, моны белән манты ясыйлар бит. Әйбәт. Ашыкма. Ашыкмыйм. Марат. Онытмыйм. Кичә өйдә диван астыннан килеп чыкты. Нәрсә бу? Татар телен әз белгән кешеләргә коткарау өчен кубогы. Айва, синеке. Рәхмәт. Булдымы? Рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Рамил, бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Сайна, Айваз. Киләсе булып чакырабыз Булат Байрамов. Рәхимет. Синең сорау Лейсән 23-нә бүләк иткән иде. Нәрсә бу? Қоян алдық, анан да көтөлөр. Һәм мине дә шунда ук, ха. Баян алып буламын. Нишләп буласыз своим пришел? 23 февральга Лейсан бүләк иткән иде. Нәрсә бу? Моны ешрак куллансаң, скоро сиңа мин киләм. Allah saklasın. Bak ben adres tutmayayım da. Так, 23 февральга Лейсан бүләк итте. Карале, нәрсә бу? Сиңа Лейсан утяшо бирәт еш булган бу бит. Рахмат. Тарап килешеп торасың, ай. Пак цвет. 23 февральга Лейсан бүләк итте. Нәрсә бу, апайым? Бу шәһәр көтүчесе киеме. Хайбара! Хайбара! Карале. Карале. Син бит инде хатын-кызларны аңларга тиеш. Син бит шул җинестән. Мин бит әле блогер да. Әйе, син блогер, син күпне күргән кеше. 23 февральга Лейсан бүләк итте. Нәрсә бу? Ваенга әзерлисине. Фикрәт абый. Мяу. Мяу. Так. Менә бит 23 февральга бүләк итте. Нишләргә дә белмим, нәрсә бу? Миңа калса Лейсан монда вайн гына түгел, бер полнометражный кино төшерергә ята бугай. Видеокассеталар хатирәсе. Видеокассетлар хатирәсе. Әй. Җавап шул. Представляешь, ватанны саклаучылар көненә. Ватанны саклаучылар көненә. Безнең бабайлар Берлинны алганнар. Лейсан миңа 23 февральга моны бүләк итте. Нәрсә бу? Менә без яшь чакта моның монсын атның башына кигертәләр, монсын күтенә сугалар. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Аны калдырасы обязательно. Давам итәбез, Шакур. Рәхимет. Шуннан ук чыксаң, тамашачылар да күрсеннәр әле.
мендер астынан таптым кішігінек нәрсе. Кеше мендер астынан тапқан едім, нәрсе бұл? Сарықны тарарға. Ол менің Шул шықмасын деп тұтылып тұрдым. Кеше мендер астынан тапқан едім, нәрсе бұл? Ансыз чортысым, қоямы таптың мындай мощный плед. Мен уют яратам бет. Юрғаным білән ерейім. Олар да юрғанды. Аха, Лейла. Кеше мендер астынан тапқан едім, не бұл? İttifakның uşi. Кеше Кеше. мендер астынан тапқан едім. Под подушкой. Нәрсе бұл? Білмәсәң, пишке отты, мұншаны яқын шун білән. Рахмет. Утын, қонақлары көп шыға тұқа. Кеше мендер астынан таптым, нәрсе бұл? Мен сіздің жүрелерін аңламын. Мендер астында нәрселерген аятмайсың сіздің. Бик зур рахмет. Бар ма вариантлар? Юк. Аха. Это снегоходы. Айы дұрыс, біз лауықта кей бері тұрған айбір бейт бұл. Кешештейін мүлі. Ояғыңы міндер астына тығып жықлама, ботинкаңның табанығына қалған бет. Яқшы, бек зур рахмет. Шакур, затабыз, алқышлар. Алып кетсәгіз бұла. Шуның білән біздің ойын ақырына яқынлашты. Алқышлар қатнашушыларға, алқышлар жюри әғзелеріне. Енді бір жағат екеміз сізге бал беріге. Ләкин бал беріге ашықмаңыз. Башта әзіреккіне башта өз фикіріңізін әзірек жеткіріңіз. Нарысың енді бал беребіз. Рахмет. Шакур? Дұрысыңын айтканда, мұнда келер алдынан не боласы түгел белгілі түгел еді. Егітлер білен сешіп отырадыр, бұл ненде формат нәрсесің, бұл қызық болашақ мы, қызық болмаса неше керек тегі шыларға әкіртіңіне деп сөйлешіп барадыр екті. Мұнда келдім, дұрысыңын айтканда, шын барлықта татар юморының дәрежесі үсе. Һәм бұл шыннан да шотландыра, әгер де қатырласаңыз, 6-7 ел әлек, әбейлер болып киініп шығып, Фикрет абай бұл сіздің банда турында түгел. Алар өз-өзлерін ойнайлар. Һәм енді есереклер бір тоқтаусыз, біздің татар юморы шул еді. Бүгінгі күнде біздің татар юморы көп қырлы. Һәм оның дәлелі міне сіздің алдығызда. Әфәрин, бұл шыннан да зор еш, зор дәрәжә, әфәрин, шын көңілден. Һәм енді балға келгенде дәрін неме? Балына Артурға бересім келе. Артур Сабиров. Рахмет шын көңілден супер болды. Бек зор рахмет өзіңізге. Өзіңізге рахмет келгеніңізге. Давам етеміз, айбас. Мәжілісіне кем чынын алып барғанда бәе ясау бек шитен дәрісіңін өткенді. Қорқам. Шынында айдагыз татар юморы турында 2-3 сөз. Менә көп еллар инде татар юморының яңа сулышын бирә килде безгә әйдә шаярт уеннары лигасы һәм иртәме соңы аның ниндидер юнәлешләр барлыкка килергә тиеш иде һәм менә шын күңелдән сөенәм менә аның тагы да альтернатив булган яшьләр өчен үтә торган һәм һичшиксез кыю юнәлеше барлыкка килгәндә ул Шалт Мөхәммәтҗан дип атала торган бүгенге уен. Шуңа күрә беренче чиратта аны оештыручыларга, идея авторларына, алып баручыларга, шын мәгънәсендә кыюланып сәхнәгә чыгарга җөрьәт итүчеләргә рәхмәт әйтәсе килә. Залдагы барлык алкышлар белән монда бәя бирү бер яктан кыен, икенче яктан җиңел. Ни өчен җиңел? Чөнки чыннан да менә бәя бирәсе килеп тора. Бәя бирәсе килеп тора, юмор. Менә бу 3нче уен бит инде. 3нче уен һәм үскәне дә күренеп тора аның.
Авыр чөнки һәрбер саның лайык. Һәрбер саның лайык. Әле шунысы да бар, менә сез системаны шулай төзегәнсез. Кем беренче алып өлгерә, шул беренче әйтә, әйеме? Һәм күп вакытта шулай туры килә, нәкъ шушы кешене әйтергә теләгән булып чыга башка жюри әгъзалары. Инде Артур мин теге 10 меңне бер тик кайтарасым килә. Шуңа күрә инде Шәкүргә әйтеп куйдым мин моны. Әмма ләкин минем белән шулай ук сез килешерсез. Объектив фикер йөртәсем килә. Объектив осталыклары, талантлары, сәләтләре күренеп тора. Егетләр майлы төркем. Сезгә бер бал. Майлы дуэты. 100% килешәм икесенең фикере белән дә. Юмор язу бик авыр, уйлап чыгару бик авыр, үземнән чыгып әйтәм. Әле аны язып, уйлап чыгарган очракта да сәхнәгә менеп, җиткерү, аңлата белү, подача дип әйтәбез, менә аларда ансы тагын бер кыенлык. Сез сәхнәгә чыккансыз, монда хәзер безне көлдерәсез, без көлдек, зур эш эшлисез, зур эш башкарасыз, башкардыгыз. Зур рәхмәт сезгә шуның өчен, яме? Минем фикер, мен оештыручылар да молодцы, бу форматның киләчәге бар дип уйлыйм мин. Һәм инде безнең яраткан телеканал ТМТV телеканалында без аны кабаттан әле әйләндереп карарбыз дип ышанып калабыз. Тәмле көрәштән соң чыгачак ул һәр шимбә көндезге сәгать 11-дә Күкмара Сәүдә маркасы безнең генераль спонсорыбыз. Яра. 1 2 3 Ләйлә. Ләйлә Лерон. Булаттан бер бал алды. Афарин. Құтлыймыз жәмәғат, майлы дуэті жеңді бойында сізге тапшырамыз 10 мың сум ақша. Әфәрин. Алқышлар, дұрыстан алайық. Әжәл жеңді. Неше күні қызғаныш болса да, яқшы. Енді бүгінгі ойында қатнашқан ойыншылар білән тағын бір қатаныштырып кетейм әлі өзіңізіне. Артур Сабиров. Марат Зинхар өзінің жырлы стендапы білән сүйіндірді. Енді бүгінгі жеңушілер майлы дуэті. Ләйлә Лерон. Енді Зәй бабайы Фикрет абай. Шуның белән безнең тапшыру ахырына якынлашты. Киләсе очрашуларга кадәр пока-пока.